Шушы көннәрдә чыгышы белән Исәммәт авылыннан булган бүгенге көндә Ишкарда өлкән яшьтәге гражданнарга һәм инвалидларга стационар социаль хезмәт күрсәтү бүлегендә гомер кичерүче Гөлминур Шаймарданова 100 яшен тутырды. Әлеге истәлекле датасы белән Гөлминур апаны котларга район ветераннар советы рәисе Анатолий Романов, Ишкар авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Гөлүс Шакиров, иске баеш картлар һәм инвалидлар өчен интернат йорт вәкиле психолог Индира Арысланова, Ишкар авылы китапханәчесе Гүзәл Музипова тәбрикләде. Анатолий Иванович тантаналы шартларда Русия Федерациясе президенты Владимир Путин, Башкортстан башлыгы Ради Хабиров һәм Илеш районы башлыгы Илдар Мустафинның котлау хатларын укып ишеттерде. Кушбахта авылында яшәүче Халиса Кашапованың тормышы, хезмәт еллары зур хөрмәткә лаек. Сугыш чоры авырлыкларын үз иңендә татыган фидакарь хезмәт салган Халиса Кашапова үзенең 90 яшен билгеләде. Халиса апаның күңел матурлыгы, йөз аклыгын һәм тырышлыгын еллар шаукымы, тормыш авырлыгы баса алмаган. Ул һәрвакыт тормышны яраткан, балалары өчен яшәргә омтылган. Ветеранны юбилей көнендә район ветераннар советы рәисе Анатолий Романов тәбрик итте. Картлыгын кадер-хөрмәттә балалары белән үткәрүче Ак әби Халиса апа Кашапова балаларына, оныкларына рәхмәт укып яши. Олай кыйын яшәмәм, рәхәт яшәймен, шушы кызым карай. Малаем да бар Кырымда. Иптәшнең үлгәненә 46 ел. Кем булып яшьлектә эшләдегез икән? Гомерегез ничек үтте? Колхозда инде 6 балам бар, Аллаһка шөкер. Алтысына исәнме? Исән. Ике улай 4 кыз. Өчесе авылда, икесен Ибтиканда. 90 яшьлек юбилярыбыз бүгенге көндә кызы Рәмзия улы Рузил тәрбиясендә гомер кичерә. Олы яшьтә булуына карамастан әбинең зиһененә күз тимәсен. Бар үткән гомерен хәтерли, чыннан да сокланып туя алмаслык. Юбилярларыбызны гомер бәйрәмнәре белән тәбрик итеп, хәерле картлык, сәламәтлек, бәхет, шатлык һәм куанычлар теләп калабыз.